та белә миңа калса. Һәм ул бүген сездә кунакта. Юмор остасы, җырчы Рамил Шарапов! Әнә, әнә, әнә Оча, үзе. оча Рамил. Шар кебек очып китмә. Рамил Шарапов. Ничә круг бирим? Әй, моның кадәр кул чапканнар юк икән. Матур иттереп исәнләшим әле. Хәерле кич, Мәскәү! Сәлам үзебезнең мишәрләргә! Шундый приятно. Мактап кул чабасызмы, әллә жәлләпме? Шундый күңелгә рәхәт булдыгыз. Инде мин килгән килгән, сез шатмысың мине күрергә? Моның кадәр шатланган кеше юк әле. Шундый теге приятно менә. Дөресен генә әйтегез без. Мин инде һәр көн Мәскәүдә чыгыш ясамыйм. Менә залда бер кеше булса да бармы? Рамил Шараповны күрергә килдем дигән. Димәк, бу бит минем концерт. Шундый күңелгә рәхәт булып китте. Инде дөрестән дә мин бая концерт алдыннан шундый теге волноваться иткәч, волноваться иттем дигәннән, Шарапҗанны караганыгыз бармы? Кулыгызны күтәрегез әле. Кемнәр Шарапҗанны карый? Сез мине не волновай, кул чабыгыз давай. Әле бу яклар ничектер сөйләшә нормальный. Сезнең якка психолог кирәкмиме? Исән саумысыз, ну күрсәтегез, что сез монда. Менә нормально. Мин гомер-гомергә яраттым инде менә Мәскәүнең тамашачысын, әйеме? Әле бая концерт алдыннан чыккан идем тегендә, халык җыела торган җирдә ажиотаж икән анда җәмәгать. Самый кызыгы берсе дә концертка чыгарга, керергә ашыкмый. Бөтен җирдә фуршет. Бөтенесендә Кока-кола, Пепси-кола. Не может быть. Мин инде аны эчеп куялар да елмаялар бөтенесе. Әле иң кызыгы кемдер минем белән карточкада килеп төште әле ул. Апайлар монда микән? Бер мощный гына апай килде минем яныма. Мин аның нәрсә сөйләгәнен аңлап бетермәдем, әйме? Яныма килде дә Шарапов килгән килгән әйдә бер суктырып алыйк әле. Мин әйтәм, исән кайтасым юк ахрысы. Нәрсә дигән аңлата ул? Фото төшик дигән аңлатамы ни? Әйтәм, хәлем бетте дигәнем, соң безгә кайтып җан тартырсың ди. Мин дә шундый куандым, теге мишәрләр дигәннән. Әле без күптән түгел генә Сафаҗайга бардык, Нижгар ягына. Сафаҗайлар бар монда? Бармы ни? Мине как раз теге бер юбилейга чакырдылар. 90 яшьлек әбиеңнең юбилее. Дөресен генә әйткәндә, мине шул әбиләр генә чакыра да инде. Мин тегендә кунакка бардым да хәзер юбилей бара бит инде полным ходом. Анда инде шыгрым тулы халык. Бер 150 кеше утыргандыр. Кем җырлый, кем бии, кем кыскаларны тартып җибәрделәр. Алла, күңелгә рәхәт. Мин инде юбилей ахырында килдем дә тегенең әбиеңнең янына. Мәйтәм, әби җаным, мәгез сезгә микрофон. Килгән кунакларга мәйтәм, рәхмәтегезне җиткерегез. Әби микрофонны тартып та алды. Ну, нәрсә дип әйтим, хөрмәтле кунаклар? Ходай кушып, 100 яшьлек юбилеемда күрешергә насыйп булсын. Ну, сез булмассыз инде. Менә безгә күрешергә насыйп булсын, әйме? Мин дөрестән дә шундый шат. Менә һәрберегез килеп утыргансыз, матур иттереп. Шәп кәеф алырга килгәнсездер инде, әйме? Мин инде әйтәм, һәрбер артист чыккан саен сюрприз, сюрприз диләр. Кемдер җыр бүләк итә, кем юмор бүләк итә. Мин сюрпризны репетиция алдыннан залга кушырдым. Берәрегезнең урындык астында DVD диск бүләккә җәмәгать. Менә кайсыгыз бәхетле булыр икән, карыйк әле. Эй, Ходай. Уртадагы теге апаны күрсәгез, үзенекен карамый, күршенекенә керде. Һаман бармы юкмы? Сез дә шушы яшегезгә җитеп Шараповка ышанып утырасыз. Җәмәгать килгән килгән, берне җырлыйммы? Әйдәгез менә Мәскәү булгач, Филипп Киркоровка кул чапкан кебек чабыгыз әле. Ә ничек Шараповка кул чабасыз? Җырны җибәр, бергәләп, Мәскәү, Пампаньон, Буе, Урта, Буе, Күмре, Звезда. Сиңа минем әйтер сүзләрем бар, сүзләр генә түгел, серләрем бар. Йөрәгемне ачам сиңа гына, булсаң әгәр миңа гомерлек яр. Җаным миңа гына, кулларым миңа гына, ачам йөрәгемне, бары сиңа, сиңа гына. Җаным миңа гына, кулларым миңа гына, чишәм серләремне бары сиңа гына. Мәскәү! Бергә, бергә, бергә! Тоям сине, тоям сулышыңны, тоям миңа булган